Ган Әби Зәррин гани Нәби саллаллаһу алейхи ва саллям 604 хадис Абу Зар пәйгамбәребездән саллаллаһу алейхи ва саллям хәбәр итә, кала туаду сала туаду сала мин мумаррил химар вал мар'a вал калбил асвад. Таиб. Бу кеше намазын кире укырга тиеш. Ягъни бу кешенең намазы юкка чыга. Туптилус сала. Кемнең? Әгәр аның белән һәм аның белән һәм аның сутрасы арасыннан ишәк узса. Шулай ук хатын-кыз узса һәм шулай ук кара эт узса. Кара эт, эт узса. Культу, һәм әйтә, мин әйттем ди Абдуллах ибн Самит, ма бәлә асвад минәл кәлбил асфар э, мин кәлбил ахмар. Ягъни кара эт сары эттән һәм кызыл эттән нәрсәдән аерыла дип сорадым ди. Каля, сәәлту Расулаллах саллаллаху алейхи ва саллям кама сәәлтани. Һәм инде Абдуллах әйтә, мин ди пәйгамбәребездән э, син сораган шикелле сорадым ди. Факаля һәм ул әйтте, кәлбул асвад шайтан. Кара эт ул шайтан диде. Кара эт ул шайтан диде. Шуңа күрә, шуңа күрә намаз укыйсың икән, Намаз гомумән каршыңнан кешене уздырырга ярамый. Безнең хәдисләрдә килде, син сутра куйдың, э, сутра ягъни стена каршына басып укыйсың һәм синең каршыдан кеше үтә икән, син бу кешене туктатырга тиешсең. Э, әгәр кеше үтә икән, инде син туктатырга тырышып та кеше үтә икән, сиңа бер нәрсә юк, гөнаһы кемгә? Үткән кешегә, ләкин өч кешедән кала. Шушы өч кеше синең каршына үтсә, синең намазың дөрес түгел. Беренчесе кем булды? Өч кеше дим инде, өч нәрсә. Беренчесе Ишәк. Ишәк уза икән, димәк, намазны кире укырга кирәк. Э, кайбер галимнәр әйтә, туктаткан шик, берәр кеше кеше килеп, син аны туктаткан килеш, ул шул шул килештә синең каршына уза икән, бу кеше ишәккә тиң дип әйтәләр. Бу кеше ишәккә тиң дип әйтәләр. Ягъни үзенең акылы белән. Ләкин ул намазны бозмый. Шуңа күрә, әгәр ишәк уза икән, бу намазны кире укырга кирәк. Икенчесе кем дидек? Хатын-кыз. Хатын-кыз. Ләкин галимнәребез әйтә, бәлигъ яшенә җиткән хатын-кыз. Бәлигъ яшенә җиткән хатын-кыз, шуңа күрә әгәр дә каршыннан бәлигъ яшенә җитмәгән кыз кеше, бәләкәй кыз үтә икән, бу намазны кире укырга кирәк түгел. Таиб. Өченчесе кем дидек? Кара эт. Кара эт. Ни өчен кара эт? Чөнки пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, икенче хәдистә кара эт ул шайтан диде. Кара эт ул шайтан диде. Һәм инде э, галимнәр әйтәләр, бөтен җире кап-кара булган. Ягъни анда бернинди ак та башка э, тап юк. Ул кап-кара. Э, шундый итеп уза икән, бу намаздан кире укырга кирәк. Шуңа күрә э, мондый хәлгә кем, кайда эләгәләр күбрәк кешеләр? Э, умра кылырга, хаҗ кылырга килгәч, пәйгамбәребезнең э, пәйгамбәребезнең һәм э, Аль-Харам мәчетендә, Пәйгамбәребез мәчетендә һәм Аль-Харам мәчетендә, Кәгъбатулла мәчетендә. Анда кешеләр шуңа күрә намаз укыганда беренчедән э, кеше йөрми торган урын сайла. Икенчедән сутра куй. Өченчедән каршынан кеше үтә икән, бу кешене туктат. Дүртенчедән синең белән иптәшләрең бар икән, иптәшләреңнән сора, алар сакласыннар, синең каршынан кеше уздырмасын. Бигрәк тә хатын-кызны. Э, Кәгъбатулла мәчетендә хатын-кызлар күп йөриләр. Каршынан һәм бик күп, бик еш хатын-кызлар чыннан да намаз каршына үтеп китәләр. Намаз каршына үтеп китәләр. Монысы беренче мәсьәлә. Ике, әйе. А? Әйе, хәтта пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, әгәр синең каршыңнан кеше үтә икән, син аны туктат диде. Әгәр тыңламаса, аның белән сугыш диде, ягъни катырак итеп итеп җибәр аны, кулыңнан килгәнчә. Һәм икенчесе, кайда эләгә моңа кешеләр? Өйдә, өйдә намаз укыганда. Шуңа күрә өйдә намаз укыганда хатын-кызларны әгәр дә өйдә мөселманнарның өйләрендә эт юк инде, этләрне уздырырга ярамый. Баракаллаһу фикум. Аллаһу алям. Дәвам итәбез.